Казанда 71 яшьлек Ираида Шафигуллинаны Буркини, ягъни мөселман, су коену костюмыннан бассейнга кертмәгәннәр. Бу вакыйга киң җәмәгатьчелектә резонанс тудырды. Шул уңайдан без дә студиябездә әлеге низаг хакында фикер алышырга булдык. Эфирда таяну нуктасы тапшыру студияда Венера Айтова. Исәнмесез. Хәйле кич мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр ышыда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәвегезне. Һәм әңгәмәгә керешкәнче мен иң элек Ираида ханымның үзен ишетеп китергә тәкъдим итәм. Аннан дәвам итәрбез. 2 октябрь көнне мин бардым Акварин дигән бассейнга. Су коенырга минем абонемент бар иде. Миңа 71 яшь, мин 50 ел буе балалар укыткан кеше, пенсионер, Казанда яшим. Ул бассейнда мин 2 ел буе су коендым, чөнки минем позвоночникта медицинский показаниялар бар. Шуңа күрә врач миңа су коенырга куша. Мин анда баргачтан алар мине бассейнга кертмәделәр. Ни өчен? Сезнең истегездә мөселман купальнигы диләр. Бездә ул рөхсәт ителмиделәр. Мин әйтәм, мин бит сездә 2 ел буе инде су коендым. Ничек инде дим? Чем я мешаю дим, алардан сорыйм. Алар әйтә, без сезнең купальник астында нәрсә барын белмибез диләр. Миңа инде бу бик кызык тоелды дигәндә мин алар белән аңлашырга тырыштым. Директор белән дә сөйләшеп карадым, ләкин алар мине аңламадылар. Безнең коммерческий диләр, без сезне кертә алмыйбыз, мөселманский купальник белән. Мин просто аңламыйм. Мин шушы үземнең Татарстанымда яшәдем, үземнең хезмәтем белән дигәндә балалар укыттым. Ну ничек инде мин үземнең илемдә су коена алмыйм соң? Аңлый алмыйм. Менә билгеле сәбәпләр аркасында бирегә Ираида ханым килә алмады. 2 ел элек проблема булмаган. Менә нәкъ бүген ярамый. Бу бит устав бүген генә язылмаган, шулай бит. Проблема тирәнрәк түгелме, Искәндәр? Һәр проблема ул үзеннән үзе ничектер көннәрнең берендә ул булмый да, әйме, көннәрнең берендә генә барлыкка килә, әйме. Менә тел проблемасы юк иде да, бер заман барлыкка килде, әйме. Менә бүген яулык проблемасы бер заман юк иде да, барлыкка килде, әйме. Менә монысы инде хәзер Буркини проблемасы юк иде, барлыкка килде. Аңлатмалары бик кызыклы, аларның. Аның астында нәрсә бар икәнен белмибез дигән, әйме. Бу аңлатма. Юк, мин аңлыйм, нәрсә бар икәнен бөтенебез дә беләбез. Нинди ширләр бар икәнен дип күздә тотмакчы булганнардыр. Димәк, аларның бит анда ние бар? Справкасы, белешмәләре бар. Врачлардан, табиблардан алынган белешмә белән киләләр. Ансыз кертмиләр. Шуңа күрә ансыз бассейнга кертергә тиеш түгелләр. Димәк, аннан соң тагын бер кызык әйбер. Бәхәсле ансыз кертмиләр дигән сүз. Чөнки менә бу бит инде ул бассейннар, аквапарклар, алар күбесе барса да диярлек хусусый эшләүчеләр инде. Ансыз кертергә тиеш түгел, ләкин ансыз кертәләр. Менә мин бүген әллә ничә шундый өлкәдә эшләүчеләр белән сөйләштем. Бездә кертмибез. Менә фәлән җирдә кертәләр, фәлән җирдә кертәләр. Шапкасыз да кертмиләр, кертергә тиеш түгелләр. Кертмиләр. Әмма күп җирдә шапкасыз йөзеп йөрүчеләр дә юк. Минем башымда чәчем дә җүннәп юк. Барыбер кертмиләр, барыбер киергә туры килә шул пляж өстенә тагын бер пляж. Башка регионнарда әлеге хәл булса, шаккатырлык та түгел. Нәкъ менә бездә булуы Biraz чыннан да инде ничә ел йөргән бит инде анда Ираида ханым шулай ук. Аркайл әфәнде, ничек кабул иттегез? Мин Искәндәр белән килешеп бетмим. Проблема булмаган, 2 ел элек хәзер проблема пайда булган дисең син. 2 ел дәвамында йөргән инде ул 2 ел кенә түгел. Монда хикмәт нәрсәдә? Проблема ул вакытта ук бар иде. Ләкин ул әзгенә астарак яшеренеп ятты. Монда төп сәбәп соңгы елларда мөселман диненә каршы бик нык пропаганда бара. Каршы. Каршы. Гүмән ул дөнья күләмендә дә, мәсәлән, теге Сүрияләр белән бәйле, һәм ул аның ни күләгәсе безгә дә төшә. Монда минемчә бездә бит бик кызык илдә яшибез. Мәсәлән, ялангач диярлек ире икән, аңа бер сүз әйтүче юк. Әгәр яулык беркәне гәүдәсен каплый икән, аңа инде ниндер сәерсенеп карыйлар. Ул бүтән кешеләрдән аерылып тора сыман. Шуңа күрә безнең менә шушы тип сәбәпне ксенофобия белән бәйләргә кирәк. Бәлки 2 ел дәвамында анда бер теге ислам диненә гомумән татарларга лояль кеше эшләгәндер. Һәр бәлки җитәкчелек алмашынгандыр, ансы да булырга мөмкин.
Аннан соң икенче бер мин уйлавымча тагын бер проблема булырга мөмкин. Нәрсәдән килеп чыгарга мөмкин бу? Соңгы вакытта татарлар үзләренең позицияларын бик нык бирделәр. Тил мәсьәләсендә дә без бик күп әйберләрдә чигендек. Һәм монысы инде дәвамы. Тегендә бит кайберәүләр, кайбер шовинистлар канат җәеп җибәрделәр. Эй, монда дигән әйберәйме? Канат җәеп җибәрделәр һәм монда да тавыш чыгарырга мөмкин. Тигән кешеләр дә бит монда татар кешеләре моның белән бәйле булмаска. Анда бит астарак бер-ике кеше булырга мөмкин. Менә Татарстанда да проблеманы тудырдылар. Берничә читтән килеп урнашкан кеше. Әйеме? Читтән килеп каршы кешеләр юкмы? Үз милләтенә каршы кешеләр юкмы? Бик күп булар. Рөстәм хәзрәт, динья нәзарәтен ничек кабул итте әлеге ситуация? Әлбәттә, монда Алла рәхмәтләребез мөфти хәзрәтләребезгә, чөнки алар ишетүгә, анда аксакал шураларын җибәреп, һәм алар вагазлап, аңлатып караганнар. Һәм шул мәсьәлә, я Раббым, хәл ителсен инде, чөнки менә ничек агаларыбыз әйтәләр, ул мәсьәлә ул барыбер дәвам итәчәк. Мәсәлән, без Россия Федерациясында яшәгәч, безнең балаларыбыз шул ук Россиянең гражданлыгы, мәктәпкә баргач, мин мусульман булгач, минем балам да хәләл ризыгын ашарга тиеш. Минем кызым да шул ук бассейнга баргач, ул шул ук буркинаны киеп кирәчәк. Шуңа күрә ул мәсьәлә торачак. Мәсәлән, берничә елдан соң, бәлки Алла белә, шул ук 11нче, 10нчы, 9нчы класс җегетләребез җомга көн мәктәптән качырга мөмкиннәр. Һәм без аны аларда ихтияры да юк, чөнки бу дин таләбе. Ул киенергә тиеш, ул ашарга тиеш, ул йөрергә тиеш. Хәзрәт, белүмчә күптән түгел сез нәкъ динья нәзарәтендә дә очрашып, Ирайда ханым белән сөйләшкәнсез. Нинди яслыкта барды әңгәмә? Әлбәттә, аны сез ничек интернет чыгымнарыннан карадыгыз. Ул мәсьәлә бик авыр мәсьәлә, чөнки һәрбер кешенең үз фикере бар, кемдәдер устав бар, кемдәдер минлек бар. Ләкин шунда без һәрберебез үз теләкләребезне, теге бизнес якларыннан башкаларына әзрәк туктатып, киләчәк турында, динебез турында, телебез турында, милләтебез турында уйларга тиешбез дип. Рәхмәт хәзрәткә. Менә шәригать законнарын ничек карыйлар? Унда бит ул вакытта руслар белән бергә, ирләр белән бергә бассейннарга барып, буркины киясенмисең, кимисең, кыйнап йөрүләр юк бит инде безнең Коръән кабул ителгәндә. Ул бит монда төп динебез буенча карасак, бар харам ли нәфсих, ягъни сиңа булган харам әйбер, бар башка кешегә булган харам әйбер. Әгәр дә мин гәүдәмне күрсәтеп йөрим икән, гынахы миңа. Әгәр дә мин башкаларга карамыйча йөзәм, башкалар киемсез йөриләр икән, гынахы аларга, бу ханымга гынахы булмый, чөнки ул карамый. Әлбәттә, карап утырса, каралы, бу җегет шундый икән, бу җегет тегендә икән, гынахы булыр. Аннан соң Зөбәйдә ханым, сайлау мөмкинлеге булган очракта анысы. Ә монда сайлау мөмкинлеге юк. Медицинаның күрсәтмәләре бар аңа. Димәк, бу очракта аңа бит сәламәтлеген сакларга кирәк. Бу очракта аның гынахысы булмаячак. Андый нидә. Әйе. Анар ул бит инде Татарстанда яши. Әйдәгез әле бу Аква Арена хезмәткәрләренә дә ул яктан да комментарийлар алдык. Аны ишетеп узганнар, дәвам иттербез. Әлеге мәсьәлә буенча комментарий бирмибез. Басмаларда, интернетта чыккан материалларга өстәп әйтер сүзебез юк. Бу хусусый оешма. Без үз кагыйдәләребезгә нигездәнеп эшлибез. Менә шундый комментарий булды. Нигездәнеп эшләр. Кагыйдә дигәч, инде ул законга, нормага туры килергә тиешле бер дип карыйбыз без аны. Шулай бит, кагыйдәләр уставтагыларның каралган оешмада. Ул кагыйдәләр аларның устав кабул итәргә тиеш, мондый оешма булганлыктан ул бердән аныңга йөрүче кешеләрнең сәламәтлеген саклауга юнәлтелгән булырга тиеш. Гигиена, санитария нормалары үтәлергә тиеш дигән сүз. Икенчедән, аларның гомеренә бер инде зыян китерми торган, шуңа юнәлдерелгән кагыйдәләр булырга тиеш анда. Бу очракта менә мин әйттем бит инде, сөйләштем белгечләр белән дип, белгечләр әйтәләр. Ул мусульман гидрокостюмы дип саныйлар инде алар үзләре. Безгә менә бик яхшы гына бассейнда эшләүчеләр әйтәләр. Безгә килеп кыйналар, беркем игътибар итми, әйбәт, яхшы гидрокостюм белән. Алар башкаларга караганда чистарак диләр. Менә шулай. Алар узун чәчләренең теге резиновый башлыкны кияселәре килми. Менә узун чәчләрен хәтта куркынычсызлык кагыйдәләренә килгән вакытта да теге астагы моторларга төшеп бәйләнергә мөмкин булган чәчләр белән йөрүгә караганда
Теләсә нинди тән белән йөрүгә караганда, аларның киенүе чисталык ягыннан, гигиена ягыннан таләпкә туры килә. Бу бит әле махсус кагыйдәләрдә кыйну костюмының, кыйну киеменең нинди формада булу турында да язылмаган булат. Бер әйбер бар. Өске киемдә дип кенә әйтәләр. Өске киемдә. Өске киемдә. Анда яраклары күренеп торган кием кесеңме, яисә менә шундый теге. Ул бит махсус тукымадан эшләнелгән. Закон бар, әйме, дөньяда закон бар. Әйме, алар әйтәләр, без шәхси оешма диләр. Менә мин шәхси оешма ачтым һәм кемгәдер хезмәт күрсәтәм. Мин кемгәдер аның дине аркасында, яки милләт аркасында, я тәненең төсе аркасында кемгәдер хезмәт күрсәтүдән баш тартам икән. Бу дискриминация, бу 282-нче маддә моңа бар, әйме? Шуңа күрә бу очракта булар 282-нче маддәне эшләгәннәр һәм мин уйлыйм, Ирада ханымга монда һичшиксез мөрәҗәгать итәргә кирәк тикшерү комитетына һәм прокуратурага. Чөнки монда аның нәкъ менә инану, дини инанулар аркасында бит аны. Дип кенә әйтмәкче булам. Әгәр дә инде бирәктә хосусый да оешма икән, аларның анда берәр теле медицина хезмәткәре булырга тиеш. Карасын инде, әгәр дә шуның кадәр мәгънәсе җавап бирә икән, бу кием астында. Уланы караган инде 2 ел дәвамында нәрсә булуын караган мөмкинлек. Хәтта таможняда хатын-кызны, хатын-кыз андагы хезмәткәрләр чишендереп карарга да мөмкиннәр. Анда хәлләр бар. Чишендереп карасын, бу инде шул кадәр мәгънәсез рәвештә куып чыгару кешене моны аңлап та булмый. Хөрмәтле кунаклар, әйдәгез әле тагын бер комментарийны ишетеп узыйк, аннан дәвам итәрбез. Коммерцияле оешмага без тәэсир итә алмыйбыз. Әхлакый яктан караганда мондый хәлдә компромисс табарга була иде. Кешегә лаялырак мөнәсәбәттә дә булырга мөмкин иде. Татарстан хөкүмәте берничек тә йогынты ясый алмый, диде безгә Лилия Галимова. Искәндәр әйттеме? Хукук бозылды дип әйтеп, судка бирә кирәк. Хөкүмәт причем? Татарстан хөкүмәте генә түгел, монда бик күп өчен хөкүмәт йогынты ясый алмый, Зөбәйдә ханым? Ничек хөкүмәт бит ул закон чыгаручы орган түгел, законны үтәлешен тикшереп торучы орган түгел. Димәк, алардан көтәсе түгел, башка хакимият һәр вакытта да прокуратурадан көтәргә кирәк. Мөхтәрәм җәмәгать, хакимият шушы җирлектә, Татарстан җирлегендәге халыкларның дуслыгына, татулыгына, кешеләрнең хукуклары саклануга җавап бирүче. Әйеме, аңа җавап бирә безнең президентыбыз. Әйеме, ул безнең хукукларыбызны саклаучы. Әгәр дә Лилия Галимова булай дип әйткән икән, ул бераз дөрес әйтмәгән, әйеме? Монда мөмкин иде. Бу минем шәхси фикерем, әйеме? Мин Искәндәр Сиражиның шәхси фикере, Таяну нуктасының фикере түгел дип белдерәм, әйеме? Менә дөрес түгел бу очракта. Чөнки бу очракта тикшертергә дигән, эштән төшергә мөмкин иде прокуратурага, тикшерегез дигән әйбер. Һәм бу очракта, беләсезме, бу гади генә әйбер түгел. Бу бер тапкыр булды менә шушындый әйбер, икенче тапкыр башка җирдә кабатланырга мөмкин, өченче, дүртенче, бишенче тапкыр, һәм бу динара низакка, мөнәсәбәтләрнең бозылуына китергә мөмкин. Бу беренче сигнал. Һәм бу сигналны вакытында туктатырга кирәк. Һәм моның өчен административ ресурс куллану бик тә кирәкле булыр иде. Җитди сөйләшүебезне рекламадан соң дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыруы без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без 71 яшьлек Ирайда ханымны бассейнга Буркинидан кертмәгәннәр. Моның сәбәпләрен һәм гомумән асылында нигездә нәрсә ята, шуның турында сөйләшә башладык. Һәм нәрсә китергә мөмкин. Хәтерләсәгез, мөселман атрибутикасын тыйырга теләк булды. 2016 елның җәендә Франциянең Канны шәһәре мэры пляжда буркини киюне тыйды. Әмма югары суд аны кире какты. Хәтерләсәгез, исегезгә генә төшереп узам. Бу чыннан да киемгә кагылышлы мәсьәләләр вакыт-вакыт барбыр күтәрелә, яулык буенча да судебызда да җыелган булдык. Лора ханым, менә киемгә кагылышлы безнең бит инде күп очракта менә шу хиҗабка кагылышлы сораулар да була. Бездә ул булганмы, юкмы? Ничек уйлыйсыз? Бу күбрәк дин белән бәйле мәсьәләме, я булмаса җирле традициялар, йолалар белән бәйлеме? Кайберәүләр әйтәләр, ул безгә Арабстандан килгән, Төркиядән килгән дип әйтәләр. Кием бит ул аның һәрбер милләтнең киеменең тарихы бар. Кием ул кешенең дә шул ук вакытта халыкның да бөтен үзенчәлеген күрсәтә. Аның социаль хәлендә, аның зәвыгында, аның ниндидер үзенчәлекләрендә, яшендә. Шуңа күрә инде баш киемнәре каплау ул һәр милләттә һәр заман булган. Ул ничектер аураны саклау, ансыйнаның башка тема, шуның белән бәйле, һәм халык бит ул бик акыллы, ул һәр бер киемдә
башкалардан аерылып торсын өчен бер үзенчәлек тапкан. Безнекеләр, мәсәлән, халык ул безнең бик кул эшенә оста, калфак булган хатын-кызда. Алар бөтен башны каплаган, калфакларда булган түбәтәй сыман. Аннан соң инде менә бу урамдагы безнең бүгенге яшь кызларның киемнәренә карап әйтсәк, риза булмаучылар күп булды. Бу турыда без инде күп сөйләндек, инде 20-21 гасыр башында сөйләшүләр башланган иде. Сез хәтта фотографияларда Беләсезме, монда бу бездә саклана торган 20 гасыр башында фотографияларда төшкән рәсемнәр, гаҗәеп матур. Безнең татар халкы матурлыкны, гүзәллекне, зәвыкны бик яхшы аңлаган. Менә карагыз, олы яшьләрдәгесе дә бар аның. Яшьләр бик матур итеп кенә калфакны киеп куйганнар. Һәм мин әйтмәкче булам, бәлки инде хәзер без ул урамда йөргән, бөтенләй гарәпчә киенеп беткән кызларны ул юлдан тайпылдыра алмабыз. Алар инде аны динсезлек белән бер дәрәҗәдә саный бугай. Теге гаврәтне каплау, ул бөтенләй капланып бетү дигән сүз дип аңлыйлар. Ансаның гарәбиләрендәге кием. Безнең бит әбиләребез, бабаларыбыз динсез булмаган. Муллаларыбыз, абастайларыбыз шул калфакны, шәлне, биркәнчек, ябынгычы булган аның бик матур. Шулай итеп биркәнеп биргәннәр, матурлыкны күрсәтә белгәннәр. Менә мин инде бүгенге мәдрәсәдә укучы ул кызларга ничектер киңәш итеп әйтәм мөгаллимәләренә, ничектер капчык шикелле итәк, капчык шикелле кыска пәлтә һәм караңгы, әле мин капкара яулык биркәнеп биргәннәрен дә күргәнем бар. Татар төсләрен бик ачык, матурларын сайлый белгән. Һәм каядыр әйдәгез, чынлап та калфакларга күчик. Маңгайларыбыз каплансын, үстеннән әнә шул матур итеп бәйләнгән яулыкларыбыз булсын. Традицияны да онытмыйк дип әйтәсез. Мөселман киемнәренең бик матур үрнәкләре бар хәзер. Туйларда, һәм дә әле тормышта да, һәр нәрсәдә зәвык кирәк. Татарыбызның матурлыгын, гүзәллеген, зәвыгын югалтмыйк. Рәхмәт бик зурлы апа. Менә бүген Нурия да студиябызга килгән, менә якты төсләрдән киенгән, бик матур төсләрдән. Нурия, еш очрашасың менә шундый гомумән очрашканың булдымы бассейннарга йөргәндә менә шундый проблема белән? Мин үзем Диния нәзарәте белән Айгөл апа оештырган идем бассейнга йөрүне. Мин үзем шунда йөргән идем. Димәк, махсус урында, махсус вакытта. Ул комбинат здоровьеда иде. Шимбә көнне сагать 10:00да без бассейнга йөридек. Анда ул вакытта иратлар йөрмиде. Бары тик хатын-кызлар гына йөриде. Анда шулай ук обычный купальниклардан йөргән хатын-кызлар да бар иде. Мин үзем начар караш сизмәдем, ләкин бәлки күпмедер күләмдә булгандыр ул ниндидер кырын караш, ләкин кызлар күбесе моңа игътибар бирмәделәр, чөнки аларның иманнары нык, әгәр дә синең иманың нык икән һәм син рухи яктан нык икән, син кешенең начар фикерләренә игътибар итмисең, чөнки һәм әйтергә кирәк, махсус вакытта, әгәр дә сезгә бирелгән икән, монда мөселманнар гына килгән, кызлар үзегезне керәс, әмма күпме кеше керә аласың монда? Монда бит әле барбер кеше комфортына карыймы? И янында булса, мәсәлән, Ирайда ханның бәлкем үй янындадыр. Ул шуңа күрә уңайлыдыр, шуңа күрә шунда баргандыр ул, шулай бит. Әйдәгез әле тагын бер ханымның фикерен белеп узыйк, ул шулай ук бассейннарга йөри икән, аннан дәвам итәрбез. Моннан берничә ай элек шәхсән үзем Казанның Гольфстрим бассейнына йөрдем. Анда ирләр һәм хатын-кызлар өчен аерым көннәр билгеләнгән булганлыктан, мөселман кануннарына туры килгән купальниктан коенуга карата шикләүләр тумады. Моннан тыш берничә иптәш кызым башкаланың Буревестник бассейнына йөрделәр. Алар да шәригать кушканча Буркинидан коендылар. Бассейн җитәкчелеге тарафыннан киртәләр куелмаган иде. Әлбәттә, Ирайда ханым, ул гомумән судлар аша хәл итү яклы түгел, моны да әйтеп узырга кирәк, ассызлыкларга кирәк. Шулай да Искәндәр, менә дөньяви республикада яшибез, ансы аңлашыла, икенче яктан караганда Татарстанда яшибез бит без. Дөньяви республика дигән сүз, әле ул анда татарча светский була. Менә светский республикада яшәгәндә, ул беләсезме, дөньявилык нәрсәне аңлата светскийлык.
Ул динсезлекне түгел, диннәрнең хукукларын саклау дигәнне аңлата. Ягъни һәркемнең үз хукукы бар. Христианның да, мөселманның да, хәтта атеистның да үз хукуклары бар, һәм алар үз хукуклары буенча яши алалар. Әмма бер-берсенә кымшауларга тиеш түгел дигәнне аңлата. Һәм менә шушы турыда сүз бара, хукуклар сакланырга тиеш дигән. Бу очракта дөньяви дигәндә атеистик дәүләт дип. Дөньяви дигәч без шунда ук динне алып ыргытабыз, сакалны кырабыз, чалманы салдырабыз, яулыкларны салдырып ыргытабыз без. Юк. Мин алай димәдем. Юк, безнең шулай уйлыйлар. Дөньявилык ул бөтен диннәрнең дә, бөтен кешеләрнең дә хукуклары саклануны, законнар нигезендә саклануны аңлата. Бу очракта да законнар бар, һәм ул законнарны Зөбәйдә ханым без аны мөгаен бергә җыелышсак әле хәл итә дә алырбыз. Аннары бәлки моны ислам диненә генә бәйләп калдырырга да кирәкмендер. Эстетика дигән сүз дә бар бит әле. Кешегә 70-тән артык кайбер тәнең кайбер эшләрне әле хәтта дөньяви яктан да күрсәтәсе килмәскә мөмкин. Шуннан да бик дөрес. Дөньяви кеше дә күрсәтү ул бит матур да. Уланың хукукы. Минем менә шикшенәсем килми, шикшенеп керәсем килми. Мондый егетләрнең Ркаева Искәндәр әфәнденең сүзенә өстәп минем нәрсә әйтәсем ки, алар әйтәләр соңгы вакытта Татарстанда ничектер менә татар теленә булган наиз дип әйтегән дип сөйләмә, аңа карата булган шундый әйбер, ул чынлап та бераз башка милләт халыкларынан ниндидер әзрәк канатланырга дип уйлыйм, чөнки идарәче даирәләр моны хуплак кабул иткән кебек булды. Менә минем энемнең, кече энемнең сеңлесе быел Кара диңгезгә барып кайтты, ул да шулай ялгы бүркәнеп йөри. Ул менә шул бүркинеп йөргән. Анда йөрүчеләр кызыксынып кына карыйлар ди. Яратып карыйлар ди. Бер дә исе китмичә рәхәтләнеп кыйнып кайтты. Бәлки менә андый хәлдә бардыр монда. Әле бу мондый мөмкинлек тагын да күбрәк булган. Бер дәшмисең икән. Сине бер менә юашлык күрсәтәсең икән, сине гел басымчак итәчәкләр. Менә бу шушының беренче бер элеше генә булып чыкты менә. Менә татар телен сырыклап чыгарга Щегловны әйткән иде, без алардан тагын бер тапкыр җиңдек. Әйе, тагын җиңдек. Әле тагын дәвам итәчәкбез дигән сүзләр дә бар. Кешелек факторы дип кенә әйтергә буламы? Айрым бер кешенең менә кешелек факторы, димәк, безнең андый хукуклар, һәр кешенең дә хукукы бар, тик бер кеше шулай хәл иткән. Димәк, җәмгыятьтә бу фикер йөри. Ул тик торганда гына булмый. Чөнки 2 ел дәвамында бит шушының белән кыйнган, беркем бер сөйтмәгән. Кайдадыр бар ул. Һәм нигезе бүген барлыкка, аның нигезелектән булган. Әмма дәш алмадылар. Ни өчен? Чөнки әле безнең әйтер сүзебез бар иде. Бүген безнең үз телебездә әйтер сүзебез калмады. Димәк, бу безнең дәүләт күләмендә калды. Безнең әйтер сүзебез бар, шуңа күрә без монда җыелдык, шуңа күрә без монда сөйләшәбез. Искәндәр, әйдәгез әле тагын бер видеоязма карабыз, аннан дәвам итәрбез. Безнең халкыбыз көчле була ала, бердәм булса гына. Татар хатын-кызына рөхсәт бирмәгәннәр. Бассейнга су керергә, чөнки ул әхлакый кагыйдәләргә туры килгән киемне сайлаган. Рәсәй 24 федераль каналы, Прагада урнашкан Азатлык радиосы, Рәсәй төбәкләрендә актив эшләп килүче журналистлар шалтыратып, менә миңа сорау бирәләр. Ничек инде хатын-кыз үзе ирекле зат бит. Аның хукукы үзенә сайларга, нинди кием киеп яшәргә. Әлбәттә, хукук турында күбрәк сөйләшергә туры килә. Шуннан да, менә әлеге вазгыятьтә, Рөстәм хәзрәт, сез нәрсә киңәш итер идегез бүгенге мөслимәләргә? Менә кайда йөрергә тиешләр алар? Шушы бер очрак кына аларны туктатырга тиешме? Һәм әлбәттә хуҗаларга карата да. Әлбәттә, хуҗаларга монда насихат форматында без әйтә алабыз. Аллаһка шөкер, без Татарстанда яшибез, Аллаһка шөкер, без Рәсәйдә яшибез, Аллаһка шөкер, бездә хукукларыбыз бар. Шуңа күрә аларны бозмасыннар иде, я Раббым. Һәм ул статьялары бөтенесе язылган, һәм хәзерге вакытта менә Мәскәү хөкүмәтләре хәтта шушы диннәр ара, милләтләр ара ызгылар чыкмасын өчен күп тырышлыкны күрсәтәләр. Һәм менә шушыларны бәлки ул кискене аңламыйча шулай эшләделәрдер инде. Без аерым дип, без частный дип әйтүләре дә бик куркыта инде ул. Һәм шулай ук кызларыбызга, әниләребезгә, әбиләребезгә Аллаһка шөкер, безнең диния нәзәрәтләребез бар. Аллаһка шөкер, менә шундый агаларыбыз бар. Аллаһка шөкер, безнең тыйныбыз бар. Шуңа күрә куркмасыннар, йөрсеннәр, ләкин икенче яктан да без хәзрәт Тыйсалар. Тыю булмастыр инде, Алла бирсә, булмасын да инде. Мәсәлән, бер мөселман ачып җибәрде махсус мөселман бассейны. Һәм анда тиеш буласың дисен, менә шу ябык буркини киеп керергә. Шуннан бер гадәти купальник киеп килә дә, кертмәсәләр, мөселманны бассейнга кертмәскә тиеш бит инде, андай кием белән. Нинди тавыш чыгарыр, сез күз алдына китерәсезме? Һәм гомумән андый бассейн ачылса,
Менә андый гына шулай бары тик мөселманнар өчен генә әйме. Иртәгә үк анда килә иде бөтен хукук саклау, бөтен спец службалар, бөтен оешмалар киләләр, прокуратуралар әйме. Иртәгә үк янгынчылар килеп баскыч запас чыгуылыгыз юк дип бәйләнәчәкләр әйме. Аның инде нәрсә белән тәмамланасын беләләр бит, шуңа күрә ачылмай. Бәлкем бу бик күп кешеләр өчен бизнес идея булар. Менә шундый махсус урыннар ачу турында. Менә Зөбәйдә ханым, гомумән менә шундый проблема белән очрашкан. Бүген безнең караучы тамашачыларыбыз өчен менә шундый вазгыятьтә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Таяну ноктасын мин бүген әйтер идем, ике яктан да әйтер идем. Һәр нәрсәнең чамасы булырга тиеш. Чама белән уйлап эшләргә тиешләр. Бүген көндә мин әйттем, бу мәсьәләне өйрәнеп мин хайран, яхшы Европача эшләүче центрлар белән, алар белән дә сөйләштем. Аларның әйтүенә караганда, алар бер кайчанда тыймыйлар бу мәсьәләне. Димәк, алар көнбатыш илләрендә ничек каралган бу нәрсәләрне өйрәнгәннәр, хукукны бузарга кирәк икәнен беләләр, шуңа күрә тыймыйлар. Шул бердән бер очрак булып калсын инде бу. Европада шырьяланга стеретен бассейннар да бар. Судка биреп бер тапкыр отсаң, берсеннән әйме күпмедер компенсация. Бүтән бер кайчан да андый проблема булмас. Шуңа күрә бу ханымга мин судка бирергә киңәш итәр идем. Шуннан да менә шулай. Лора ханымның фикере белән әлбәттә килешмичә мөмкин түгел, бердән бер очрак кына булып калсын иде дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.